Кукмара шәһәренең Милосердие тернәкләндерү үзәгендә федераль программа ярдәме буенча 2019 елдан мөмкинлекләре шикләнгән балаларны реабилитацияләү өчен заманча җиһазлар сатып алына. Бүген Милосердие тернәкләндерү үзәгенә 45 бала йөри. Балтач, Саба районнарыннан, Яр-Чаллы һәм Казаннан килгән 11 бала 21 көн дәвамында стационар рәвештә реабилитация үтә. Калган 34 бала көндезге стационарга йөри. Федераль программалар буенча сатып алынган заманча җиһазлар төрле мәсьәләләрне шишәргә ярдәм итә. Сенсор бүлмәсендә ял итү техникасы белән дәресләр мускул һәм психоэмоциональ киеренкелекне җиңеләйтә. Фикерләү эшчәнлеген үстерү, сөйләмне камилләштерү өчен мультимедиа җиһазлары кулланыла. У ребенка ранний детский аутизм. Такие дети у нас отличаются развитием от других детей. Изучаем времена года. Вот сейчас у нас тут. Какое время года, Амирхан? Зима. Молодец, зима. А кто тут у нас нарисован? Снеговик. Молодец. Файдасы көп балада. Түрлі занятиялар берелер мында. Үйде біздің білән ерейінде ішлей, маллар тұтам мен өзім. Маллар қораға болшайында, шыққалы, қайбір шатны ереу. Ритм хайсын моториканы үстерү өчен төрле уеннар оештырыла. Җыр һәм шигырьләрне өйрәнү исә интерактив мультимедиа тактасы һәм тактиль музыка панели ярдәмендә үзләштерелә. Есть ноты, потом есть мелодии. Бу интерактив токтада ноталар, көйләр һәм төрле төсләр бар. Бу кирәкле җиһаз. Балаларга бик ошый. Алар монда рәхәтләнеп шөгыльләнәләр. Массаж, физкультура, физиотерапия процедуралары заманча тренажерларда уза. Үзәк белгечләре кондуктив терапия һәм кинезиотерапия кебек инновацион технологияларга күбрәк игътибар бирәләр. Бу шундый уникальный массажный стол, что ул аска төшә. Наверное, барда юктыр әле. Безгә үзебезгә ничек кирәк, ничек яраклаштырылып шайтырып күтәрәбез инде. Төшерәбез. Мәсәлән, инде мин бу балага инде аскарак кирәк булса, мин аны төшереп бетерәм дигән. Полностью аның өстенә атланып һәм эшли алам. Реабилитантларны заманча интерактив ассистент каршы ала. Ул бинада ориентлашырга яки үзәк белгечен чакырырга булыша. Ә баскычларны куркынычсыз рәвештә җиңәргә Робби мобиль лифты ярдәм итә. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.